Бисмиллах, альхамдулиллах, вассалату вассалам аля расулиллах. Рамазан дәрисләрен дәвам итәбез. Без сезнең белән узган дәрестә сөйләштек. Ураза гыйбадәтенең төп максаты ул да булса ризык, эчемлекләрдән тыелу түгел. Әгәр дә кемдер ураза гыйбадәтен шушы көне буе ач тору белән генә аңлый икән, демәк ул ураза гыйбадәтен аңламый. Чөнки Аллаһ субханаху ва тәгалә без әйттек, ипи белән судан тыеп, безне өйрәтә харамнардан тыелырга. Хәтта без галимнәрнең шундый сүзләрен китердек, сәйер ди, ягъни странный ди, кайбер ураза тотучылар ди, алар халал ипидән тыелалар, халал судан тыелалар, ләкин кеше ите белән, үлгән кеше ите белән авыз ачалар ди. Бу нинди кеше? Аш казан уразага кергән, теле көне буе гайбәт сөйли. Гайбәт сөйләү үлгән кешенең итен ашау белән бер диде Аллаһ Тәгалә Коръәни Кәримдә. Һәм шулай ук сүз бара кемнәр турында? Сәйер ураза тотучылар дигәч, сүз бара көне буе ипидән судан тыелып, соңыннан ифтар өстәленә харам ризыклар куйган. Һәм ул карамый, бу халалмы, хараммы, бу тавык бисмиллаһлеме, бу колбаса, дуңгыз колбасасы түгелме, юк, аңа карамый. Ничек килеп чыга? Көне буе ипидән ураза тота да, судан кич буе харам ризык белән авыз ача. Яки көне буе халал хатыныннан тыела, чөнки хатында харамга әйләнә. Әмма шул ук вакытта күзе көне буе чит хатыннарны күзли. Халал хатыннан ураза тота, чит хатыннар белән авыз ача. Шулай килеп чыга. Шуңа күрә ураза гыйбадәте кайбер кешеләр аңлаганча ипи судан тыелу гына түгел, ул күпкә тирәнрәк. Ул күпкә мәгънәлерәк. Шуңа күрә сахаба табигыйннар заманында ураза дигәч кешенең ризык ва эчемлекләрдән тыелуы уразаның иң җиңел түре, иң башлангыч, начальный этап, поста дип алар шулай әйтә торган булганнар. Ни өчен? Чөнки алар бу уразаның иң җиңел түрен менә беренче баскыч итеп күргәннәр, алар аны күптән үтеп киткән инде. Алар уразаның авырлыгын ризык ва эчемлектән тыелуда күрмәгән. Менә шуңа күрә без үзебез бүгенге көндә нинди дәрәҗәдә ураза гыйбадәтенең менә моны билгеләү өчен үзебезгә сорау бирик. Бүген ураза тотуда иң авыр нәрсә безгә нәрсә? Кайсы авыр аның уразаның? Әгәр дә безнең өчен бүген уразаның бөтен мәшәкате көне буе ашамау, ичмәү икән, демәк без уразаның беренче баскычында гына. Әгәр дә инде кемдер шушы беренче баскычны үтеп китеп, туктале, минем тоткан уразам ул бит ашамлык сулардан гына тыелу түгел. Минем бит көне буе телем дә ураза тотырга тиеш. Мин кеше белән әрләшергә тиеш түгел. Мин кеше белән талашырга тиеш түгел. Мин ялган сөйләргә тиеш түгел. Мин гайбәт сөйләргә яки гайбәт тыңларга тиеш түгел. Телем дә, колагым да ураза тотырга тиеш дип, менә шунсын мәшәкатьле итеп күрә икән. Димәк ул, әлхәмдүлилләh, беренче баскычтан менә башлаган үскәрәк. Шуңа күрә безнең максатыбыз без алга барырга тиеш. Бер әйбердә бер урында тора алмый. Сәүдәгәрнең сәүдәсе дә еллар буе бер урында тора алмый. Ул яки үсә, яки аска төшә. Шуңа күрә бүген сәүдәгәрләр, коммерсант бизнесменнар, җитәкчеләр әллә нинди тренингларга баралар, әллә нинди кыйммәтле бизнес тренерлар, коучлар яллыйлар, нанимать итәләр. Ни өчен? Өскә менер өчен. Менә нәкъ шуның кебек без бүген ахиратыбыз өчен көрәшергә тиеш. Без гыйбадәтебезнең дәрәҗәсен күтәрергә тиеш. Әгәр дә син 10 ел элек намазга бастың икән, 10 ел буе
намазыңның сыйфаты шул килеш икән, демәк алга китеш юк. Ул алга китеш булырга тиеш. Моннан 10 ел элек, 15 ел элек, кемдер 30 ел элек, 20 ел элек Рәшида абыстайның урыны җмахта булсын, намаз уку тәртибен өйрәнеп, намазны өйрәнгән иде, шуннан бирле намаз китабын кулына алганы юк. Бу дөрес түгел. Әлхәмдүлилләh, Рәшида апаның китабы беренче баскычка сине меңгерде. Намазның элементар тәртибен өйрәтте, ләкин 10 ел буе шул намаз китабы белән генә булмый. Без алга таба барырга тиеш. Без намазның сыйфатын арттырырга тиеш. Без аның зикр тәсбихларының мәгънәләрен өйрәнергә тиеш. Без белергә тиеш, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям сәҗдәдә Субхана раббил ағләдән башка бик күп зикрләр әйтте. Бу имтихан түгел, бу экзамен түгел, ләкин хәзер һәрберегездән сорасам, сәҗдәдә Субхана раббил ағлә дип 3-5 мәртәбә әйтүдән башка нинди зикрләр, нинди дугалар беләсез дисәм, күзегезне аскаеп, бәлки кызарып утырасыз. Ни өчен? Чөнки күбебез белми. Шуңа күрә намазны да күтәрергә кирәк. 6 намаз ясап булмый. Иләне 5 рикагать итеп булмый, 4 рикагать фарыз. Ләкин мин бидгатка кирәк димим, ләкин намазның эчтәлеген ныгытырга кирәк. Аның өстендә эшләргә кирәк. Яңа зикрләр, яңа тәсбихлар өйрәнергә кирәк. Аларның мәгънәләрен белергә кирәк. Әттәхият сала. Шулай булмаса, без оска төшәбез, үскә менә алмыйбыз. Уразада да шулай. 10 ел буе Хаман ашказан уразасы белән иҗмахка кирип булмый. 10 ел буе корсак уразасы белән генә алга китеп булмый. Хаман синең бөтен уразаңның бөтен мәгънәсе нәрсә? Ризык ва ишемлектән тыелдың, ифтарыңны кылдың, әлхәмдүлилләh, мин җиңдем. Шуңа шатланасың. Ләкин көне буе фәлән кеше белән әрләштең, фәлән кеше белән талаштың, базарда җимеш сатканда алдадың әбине. Татар түгел ул, ярар урысны алдасан да була дип. Нәрсә? Ашказаның уразада иде, ләкин башка әгъзаларын ураза тотмады. Шуңа күрә бу дәресләрнең максаты нәрсәдә? Без беренче баскычта калырга тиеш түгел. Ашау ва ишүдән тыелу ул безнең өчен үткән проблема. Это в прошлом булырга тиеш. Без алга таба барырга тиеш. Шуңа күрә узган дәресне тамамлаган идем Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәлләмнең хадисе белән. Бу Имам Ахмад ибн Маҗа риваятларында килә, шуннан дәвам итәм. Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва сәлләм әйткән, кайбер ураза тотучының уразасы ди. Бөтенесенеке дә түгел, ләкин кайбер ураза тотучының уразасы ди, бәлки ач тору гынадыр ди. Ничто иное, как просто голод. Кайбер төннәрен намаз укучының намазы ди, бәлки йокысыз калган төн генәдер ди. Әйе, ул бүген көне буе ашамаган. Нигә ашамаган? Ул әйтә, мин уразада ди. Ләкин аның уразасы ураза булмады. Һәм без белмибез, фәрештә язып куйды микән аның ураза тотты дип, әллә көне буе аш йөрде дип микән? Шуңа күрә менә бу җәмәгать бик мөһим мәсьәлә. Моңа без игътибар бирергә тиеш. Зур игътибар бирергә тиеш. Без хәзер әйтәләр бит, шул ук бизнеста да нужно от количества переходить к качеству. Безнең укыган намазларыбызның сыйфаты булырга тиеш. Безнең тоткан уразаларыбызның сыйфаты булырга тиеш. Бөтенебез дә яки 29, яки 30 көн тотабыз. Беребез дә 31 көн тота алмый. Ләкин валлаһи дип әйтәм, җәмәгать. Ике ураза тотучы икесе дә 30 көн тоттылар. Әмма аларның дәрәҗәсе, савабы булырга мөмкин айырмасы җир белән күк арасы кебек. Берсе китте яракларга. Машалла, уразасының сыйфаты белән. Уразасының Аллаһка якын булуы белән, дәрәҗәсе белән, икенчесе калды артта. Араларында бер үк ураза. Икесе дә шул ук сәгатьне тоттылар. Икесенең дә анда әйтик 15 сәгать 16 минут булды. Бер көне. Әмма икесенең дә дәрәҗәсе башка сыймас. Ул нәкъ намаз кебек. Менә без бит нишлибез? Без бәя бирәбез тышкы кыяфәткә карап, без ичне белмибез. Аллаһ Тәгалә безнең ишебезне күрә. Ла янзуруллаһу иля
Аллахта пейғамбарымыз нәрсе дейді? Аллах сіздің қарамай әмуаликум, сіздің мал мүлкетлеріңізге, васуарикум, сіздің суретлеріңізге қарамай. Көп вақытта Аллах Тағала сен намазда қойсығыз нендей төбетей киді, аңа қарамай. Кімнің стрелкалы шалбары, кімнің стрелкасыз, Аллах аңа біз қарайбыз. Ол біздің үшін. Ол дұрыс. Пейғамбар саллаллаху алейхи ва саллям сақалын тарады. Қардашлары янына шыққанда. Шашын тарады. Бір кіші кірді уағаз уақытында. Бір сахаба кірді. Шашлары тұзған. Сақаллары әлі қайыр еқлап келген шында. Кім біле? Күзгі жоқ, тарақ жоқ. Шындан соң пейғамбарымыз көрді де бір кімге айтмай. Ей, шашын башын тұздырған демей. Пейғамбарымыз айты. Бар шық дей. Рәтләп кір өзіңі дей. Шоған көре сурет матур болырға тиіш. Чүнки біз бір-бірімізге көрге шатланырлық болырға тиіш. Ләкин Аллах Тағала ол біздің ішімізге қарай. Аллах Тағала біздің ішімізді көре, тышымызды көрген кебек. Һәм екі кіші келіп басты, ikisi де 2 рекағат намаз оқыдылар. Мәсәлән, ертеңгі намазны 2 рекағат фарыз. Имам Аллаху Акбар дейді, ikisi де бірге Аллаху Акбар дейді. Имам рукух түшті, сәждеге түшті, 1 рекағат, 2 рекағат. Бірнінде артықлығы жоқ. Икісінің де 2 бүрік намаз. Ләкин өлшеуде қиямет күнінде. Бұл 2 намаз арасында жер білен көк арасы болырға мүмкін. Не үшін? Икіншісінің нендей артық жері бар еді? Шулық 2 рекағат, шулық 4 сәжде, шулық ат-тахият, шулық сүре имам оқыды. Икісі де бірік имамны тыңлады. Ләкин қалып халеті түрлейді. Аларның хушуқлықлары түрлейді. Аларның зихінлері намазда 2 дәрежеде болды. Бірсінің тәні келді, жаны келіп жете алмады. Жаны үйде қалды, балалар білен, іште қалды, бизнесте қалды, башқасында қалды. Ойы фикірі намазда болмады. Хушуқлық болмады. Шуңа көре ғалимлер айталар, 2-1 намаз оқушы арасында дәреже жер біле көк арасы болырға мүмкін. Уразада да шулай. Уразада да шулай. Хаммаңа бик көп дәлелдер кетірге бола, кімге қызық болса. Пейғамбар саллаллаху алейхи ва саллям нәрсе дейді? 2 жихад қылушының қайсысы көбірек сауап алады дейді? Қайсысы жихад уақытында Аллахны көбірек зикр етеді дейді? 2 намаз оқушының қайсысы хайырлырак дейді? Қайсысы намазында Аллахны көбірек зикр етеді дейді? 2 ураза тұтушының қайсысы хайырлырак дейді? Қайсысы уразасында Аллахны көбірек зикр етеді дейді? Яғни Аллахны ойлай, Аллахны біл. Мында әрләштілер, жоқ, мен Аллахтан қорқам дейді. Мында алдамады, мен Аллахтан қорқам, чүнки ураза. 2 хаж қылушының арасында қайсысы сауаплырақ дейді? Кім Аллахны көбірек зикр етеді? 2 садақа, зәкат беруші, ikisi де бір берділер. Қайсысы сауаплырақ? Қайсысы Аллахны көбірек зикр етті дейді? Шуңа көре начинка керек. Пирог қына түгіл, аның начинкасы болырға тиіш. Уразада да шулай. Уразада да шулай. Пророк, саллаллаху алейхи ва саллям, сказал: быть может, у постящийся получит от своего поста ничего, кроме голода. Человек постился, он рад этому, он думает, что он постился, но ангел написал, он целый день ходил голодный. И быть может, у того, кто выстаивает ночной намаз, его намаз не что иное, как просто бессонная ночь. Имам Газали, рахимахуллах, дает шарх этому хадису и говорит, здесь, в этом хадисе, речь идет о тех людях, которые ифтарятся, разговляются запретной едой. Разговляются запретной. Он целый день постился, воздерживался от хлеба и воды, а потом на его столе, на столе ифтара оказались харамные продукты, харамное мясо, харамная курица, харамные колбасы. Поэтому получается, этот человек целый день, думая, что он постится, он просто ходил голодным. То есть смысл всего поста теряется, когда человек погружается в харамное. Поэтому первое, человек разговляется харамным. Второе, человек злословит. Гайбет. Что такое гайбет?
когда один брат говорит за спиной другого брата про него то, что ему неприятно, даже если это истина. Если я в своем брате узнал, услышал, увидел что-то порицаемое, то есть то, что ему неприятно, это не значит, что я должен идти и всем рассказывать. Пророк, саллаллаху алейхи ва саллям, сказал: кто скрыл недостаток брата, Аллах скроет его недостаток в судный день. У нас у всех есть недостатки. Поэтому, если ты узнал, увидел, услышал, был свидетелем какого-то недостатка своего брата, где-то у него на работе, в семье, в поведении, это не значит, что ты должен об этом рассказывать. Это большой грех. Поэтому основа запрета гайбета, злословия, не ложь. Не потому, что это ложь, а потому, что ты унижаешь честь, достоинство брата, говоря за его спиной плохие слова про него. Поэтому гайбет, как некоторые думают, это не ложь. Вот говорят: «Мин дырсынай там», и он тебе объясняет, прямо доказывает, что он не гайбетит. Гайбет — это и есть истина. Когда ты говоришь, ничего не говоришь, кроме истины, но ты говоришь плохое про своего брата. Поэтому имам Газали сказал: те, кто превращают свои посты просто в голод, здесь речь идет о тех, которые злословят о своих братьях и которые не воздерживаются грехов, то есть харамных вещей. Поэтому основа поста: мы должны научиться, оставляя хлеб, оставляя воду, мы должны научиться оставлять, воздерживаться от всех грехов. Поэтому ученые говорили, субханаллах, прекрасные слова: сколько постящихся, они не постятся, и сколько не постящихся, то есть разговляющих, они постятся. То есть в итоге может оказаться так, что человек, который постится, он не постится. Перед кем? Перед Аллахом. Потому что он постится всего, он оставил только еду и питье, но он не оставил злословие, ложь, ругань, брань, кого-то обманул, с кем-то поругался. Получается, он постящийся, но он не постится. И сколько не постящихся. Вот сегодня не Рамадан, представьте себе. Может быть, понедельник, сунна, да, поститься. Но брат не постится. Но ученые говорят, даже если он не постится, он на посту. Почему? Потому что постятся его глаза. Да, желудок не постится сегодня. Так получилось. Заболел, может быть, может, забыл. Может, что-то там в гости ему надо, да. Сегодня он кушает, пьет. Он не постится, но на самом деле он постится. Почему? Потому что постятся его глаза. Постятся его уши, постится его язык. Постится его язык. Поэтому ученые вот этими словами хотят объяснить нам, чтобы мы все запомнили. Основа поста — это не пост от хлеба и воды, это пост от всего запретного. От всего запретного. И давайте начнем говорить про один из самых сложнейших видов поста. Все, мы переходим от самого начального вида поста уже к следующим, да? И вот один из самых тяжелых видов поста — это пост языка. Тіл уразасы. Иң ауыр, иң катлаулы уразаларның бірсі. Я помню, когда приехал в одну деревню, так шутя, осталось там буквально 20 минут до ифтара. Это был Кировский район, машаллах, целая мечеть, бабушек, дедушек. К сожалению, в этой деревне не так было верующих молодых, которые приходят в мечеть. И как-то шутя, я у них спросил: Абиляр, бабайлар, кто сегодня постится? Поднимите руки. И они такие: все постятся, машаллах. Почему мы постимся? Почему мы так думаем? Потому что каждый у нас встал на сухур, целый день воздерживался от еды и питья. И через 20 минут, иншаллах, у нас будет ифтар, да? Потом я им задал второй вопрос. А кімнәрнің бүгін тілләрі ураза тұтты? У кого сегодня постился язык? Вот кто может уверенно поднять руку? Вот так же, как 30 секунд назад поднимали руки. И они так смотрят друг на друга и улыбаются все, кто-то смеется. Тяжело ответить на этот вопрос. Потому что нет гарантии. Так нет? Гарантии есть, что мы хлеб не ели целый день. Гарантия есть, что желудок у нас постился. Но ни у кого нет гарантии, что у нас сегодня языки постились. Вот поэтому
Такой же вопрос я задаю вам, нам, всем. Вы все постились? Альхамдулилля, пусть Аллах примет. Но постился ли у вас каждого язык? Потому что на самом деле обуздать язык, заставить язык сүйексіз, ормый, толмый, тәулігіне 24 сағат түгіл, 25 сағат ішлерге әзір болған, да, который никогда не устает. Вот язык обуздать и заставить его поститься, это намного сложнее. Это намного сложнее. А язык, пост языка, это как раз все грехи, которые человек совершает посредством своего языка. Это ложь. У пророка, саллаллаху алейхи вассалям, спросили, может ли быть мусульманин трусом? Может. Не все мусульмане смелые. И это нормально, дорогие братья. Кому-то Аллах сделал смелым, кого-то не очень смелый, да? Спросили у пророка, саллаллаху алейхи вассалям, а может ли мусульманин быть скупым? Сарам. Да не все люди щедрые. Поэтому может быть мусульманин и скупым. Но когда спросили у него, а может ли мусульманин быть лжецом? Алдакше булалама, он сказал нет. Скупым может быть, трусом может быть, еще кем-то, но лжецом не может быть. Поэтому ложь. Ложь. Человек постится, и его язык должен воздерживаться от лжи. Ругань, брань. Очень часто, когда люди общаются друг с другом, бывает, они ругаются, они обижаются, повышают голос друг на друга. Мусульманин, который постится, он не должен забывать, что во время поста он не должен ругаться ни с кем. Кстати, вот здесь Аллах Тааля, Он испытывает нас. Природа человека, она создана так, сейчас вы, особенно мужчины, по-моему, у женщин таких проблем нет. Может, я ошибаюсь, надо спросить. Да? Вот особенно у мужчин. Ош ир ошулу была. То есть, когда мужчина не кушает, он начинает нервничать. Когда целый день не ел, не пил, особенно после асра, дела плохи. Да? Главное, чтобы кто-то не попался под ноги, под руки. Вот это есть прелесть испытания. Вот когда ты нервничаешь, у тебя там, чего там не выделять, дофаминов, еще что-то там, много чего не выделяется, ты голодный, целый день не ел, ты нервный, да, охота погрубить, охота кому-то что-то сказать, повысить голос. Вот здесь как раз идет испытание. Субханаллах, Аллах испытывает нас, нельзя. Поэтому ругань, брань, мы должны все оставить. Гайбат, проклятие, когда мусульмане, субханаллах, они проклинают друг друга, это очень плохо. Это очень плохо. И это опасно именно для верующих, потому что те, кто далеки от веры, они не умеют проклинать друг друга. У них нет этого, они же материалисты, они не знают, кому вызывать. Они там матом покричат там и все успокоится. А я сам видел в Турции, в арабских странах, когда ругань, брань доходила до того, если бы это было в России, сейчас бы начали материться, а они начали проклинать друг друга. То есть это фитна именно для нас, для мусульман. Это соблазн, когда шайтан, мы взываем к Аллаху, а как кому еще взывать? У нас дуа, а тут идет дуа против своего брата. Да погубит тебя Аллах, да опозорит тебя Аллах, или еще что-то, да унизит тебя Аллах, и начинаются эти проклятия. Аллах согласен. От всего этого мы должны поститься. Поэтому также тасхир, по-моему, сухрия, издевательство друг над другом, насмехательство, когда мы унижаем друг друга, издеваемся друг над другом. И вот такие грехи, это грехи языка. Посланник Аллаха, это у Бухари и Муслима приходит, саллаллаху алейхи вассалям, сказал: когда кто-либо из вас постится, то пусть он воздерживается от дурных слов, от ненужных слов, и пусть он воздерживается от своей джахилии, то есть от своей безнравственности. И если кто-то начнет с ним ругаться, или же будет хаталахум, то есть даже драться с ним, сражаться с ним, то пусть он скажет: инни саим,
у меня пост. У меня пост. Или там, давай через 2 часа встретимся, поговорим, да? То есть у меня пост. Вот поэтому посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, отдельно призвал нас к посту языка. И еще раз, дорогие братья, повторяю, это один из самых сложных. 25 тәдір бе? 1 минут барар, Николай қат етіп қарайсың маған. Имам Куртуби сказал, этот хадис призывает нас во время поста, чтобы мы избегали всех ненужных слов, чтобы мы избегали проявления безнравственности. И это касается не только поста. Имам Куртуби говорит, мы же не можем сказать, вот сейчас я пока, брат, ругаться не могу с тобой. Ну, например, там начальник, там надо поругать своего этого служащего, да, и он говорит, слушай, давай после ифтара я тебе позвоню, все, что надо, я тебе скажу, да. Конечно, это не так. Но вот то время поста, который учит нас обуздать язык, он должен проявляться, вот это, скажем так, тарбия, воспитание, оно должно проявляться и вне поста. Потому что, в этом смысл поста. Смысл поста в том, что он должен нас воспитывать, иншаллах. Продолжим, давам етірбіз. Аллах тағала бізге, иншаллах, аш қазаны, қырсақ уразасын ғана түгел, Аллахы тағала берген тәніміздегі һәр бір ағза біздің уразасын тұтырға насип етсін. Һәм инде ул ураза ифтар белән генә туктамый, ул инде әҗәл җитеп, үлем фәрештәсе җаныбызны алганчы дәвам итә.